Әким Мөгаллимович, башта сез институтның эшчәнлеге белән соңгы аралардагы яңалыклар белән таныштырып китсәгез дияр идем. Әким Мөгаллимович, сез тел институтының соңгы еллардагы, соңгы аралардагы эшчәнлеге белән таныштырып китсәгез иде, нинди яңалыклар, нинди хезмәтләр басылды? Инде билгеле булганча, безнең институт ул 30 нчы елларда туган оешма, тел, әдәбият, тарих институты буларак. Рәсми рәвештә ул 39 нчы елда дөньяга килгән, 39 нчы елның октябрендә. Аның инде нигезе булып шул ук Казан дәүләт университетындагы телләрне өйрәнү, шәрык юнәлеше, аннан укытучылар институты, университет янындагы төрле җәмәгать оешмалары, археология, этнография фәлән буенча анда Каюм Насыйрилар, башка безнең татар укымышлылары шөгыльләнгән. Шуларның нигезе буларак революция узуга Октябрь инкыйлабы 20 еллар башында Галимҗан Ибраһимовлар, Гыйбат Алпаровлар, башкалар җитәкчелегендә фәнни үзәк барлыкка килә. Бу инде безнең Фәннәр академиясенең, безнең институтның ниндидер рәвештә нигез ташы, аерым оешма буларак формалашканнар. Алар инде шактый нык кына энтузиазм көчле вакыт, алар инде шактый күтәрәләр фән, академик фәннең нигезе эзлекле рәвештә, планлы рәвештә дәүләт карамагыннан билгеләнгән шушындый эш башкарылып ала 20 елларда. Ул инде төрле форматка керә дә, 20 еллар ахырына ул Россия ул вакыттагы Советлар Союзындагы барлык диярлек, но күпчелек милли республикаларда эшләгән була. Менә шушының нигезе барыбер шушы булып тора. Әлеге фәнни үзәккә турыдан-туры бәйләнеп китмәсә дә безнең институт, анда төрле оешмалар барлыкка килә. 39 елда менә шундый оешма барлыкка килә. Ул инде һәр менә Мари республикасын аласызмы, Чуваш, Удмуртта, Мордвада, барлык республикаларда да шушындый институтлар барлыкка килгән. Һәм инде алар милләтне, аның гореф-гадәтен, аның яшәешен, аның телен, аның әдәбиятын, мәдәниятын, халык иҗатын өйрәнә торган һәм инде шул кадәр теге архив рәвешендә саклап калу, өйрәнү, халыкка яңадан җиткерү, гомумән милләтләргә, башка халык илдә яшәгән башка халыкларга җиткерә торган шушындый бик кыйммәтле, әйтик, бар, бар яклапта караганда кыйммәтле шушындый оешма. Менә хәзер 80 елга якын ул яши, эзлекле рәвештә, планлы рәвештә, дәүләткә, халыкка хезмәт итә торган шушындый оешма. Һәм инде соңгы берничә елны гына алып карасак та, мин инде 10 ел яңадан институтка әйләнеп кайтканыма, мин элек институтта 80 нче елларда институтка килгән идем, 30 30 еллык аспирантурага килгән идем. Шуннан инде фәнни хезмәткәр булып та эшләдем, аннан 10 ел дәүләт органнарында, хөкүмәттә эшләдем 10 ел телләр сәясәте буенча. Менә кире әйләнеп кайтканга 10 ел, менә шушы 10 еллыкны гына алып карасак та, зур проектларга чыктык. Бу инде эзлекле рәвештә бара торган. Безнең институт инде ул күп тармаклы, күп профильле институт, аның исеменнән үк күренеп тора. Бу тел белеменең шактый юнәлешләре, әдәбият, халык иҗаты, сәнгатьнең театр, музыка, рәсем сәнгате, сынлы сәнгать. Менә шулар бөтенесе дә әле мирасханәбез бар. Нәкъ Казан үзәгендә, Кремль эчендә урнашкан мирасханәбез бар. Республикада, татар дөньясында иң бай мирасны, язма мирас, музыкаль мирасны саклый торган оешмаларның берсе шушында. Менә бу оешма нәрсәләр белән шөгыльләнә? Бүген соңгы вакытны алып карыйбыз икән, сез беләсез, халык иҗатын алабыз икән, 12 томлык зур шушындый свод чыккан иде, җыелма. Хәзер без шуның 25 томлык татар телендә 25 томлык татар халык иҗатын эшләп бетереп киләбез. Быел булмаса, киләсе елларга беренче бер өлешен, бер 7-8 томын инде бирәчәкбез. 25 том. Бу барлык халыкларда да бу дәрәҗәдә эшләнми. Менә күрше Башкортстанда эшли, Себер халыкларының 60 томлык ниләре эшли, Россиядә дә рус халык иҗаты буенча шушындый ниләр. Без инде менә 80-90 еллардан җәмгыятьтә нинди генә үзгәрешләр, кискен борылышлар булуга карамастан, эзлекле рәвештә эш алып барабыз. Димәк, безнең дәүләт тә бу мәсьәләләргә ярдәм итә. Ярдәм итмәсә, шушындый эзлеклелек була алмас иде. 25 томлыкны эшлибез. Анда элеккеге булмаган 12 булган, хәзер 25, ул сан гына түгел, аның яңа элек эшләнмәгән жанрлары барлыкка килә. Элек без әкиятләрдән башлаган булсак, хәзерге 25 томлык инде безнең мифлардан башлана, йола фольклоры аерым том булып бара, шуннан соң гына әкиятләр китә. Әкиятләр дә 3 томлык иде, хәзер без аны 5 томлык итеп эшлибез. Менә шундый рәвештә. Аннан 25 томлык татар телендә булса, инде менә хөкүмәт нәшриятында басылып килә. Хәзер менә 5 томы дөнья күрде, 6-нчы, 7-нчеләре 17 елга планлаштырылды. Татар халык иҗаты беренче тапкыр шушы күләмдә рус телендә басылып килә. Бу шулай ук зур проектларның берсе. Менә бу халык иҗаты юнәлеше, тел мәсьәләләре безнең инде иң төп юнәлешләрне алып тора. 3 тел бүлеге бар бездә. Ул лексикография бүлеге, гомуми лингвистика бүлеге һәм инде лексикология, диалектология бүлекләре. Болай караганда зур булып яңгырыйлар инде алар, аерым бүлек эшли. Сан ягыннан, әлбәттә, галимнәр анда күп түгел, алты-җидешәр кеше һәр юнәлештә. Менә бу тел буенча безнең иң төп эшләребез, зур проектларыбыз, шулай ук зур проектларыбыз бар. Институттагы барлык зур проектлар да нигездә егерменче елга кадәр дип алына. Менә без аның белән берничә ел эшлибез. Менә шушы аралыкта без инде зур бер этапка чыгарга тиеш. Зур без этапны ка нокталы өтер куя торган бер чор булыр дип уйлыйм мин. Монда без беренче тапкыр 3 томлык академик лексикологияне тамамлаячакбыз. Менә беренче томы дөнья күрде узган ел, икенче томы бу беренче тапкыр эшләнелә. Академик грамматиканың яңартылган басмасы чыгып килә шулай ук. 3 томлык, узган ел шулай ук беренче томы чыккан иде, икенче томы быел, киләсе елга инде ул тамамланырга тиеш. Әле шушы арада гына дөнья күрде диалектологик сүзлек, диалектологик атлас зур күләмдә Россиядә, элеккеге Союзда яшәгән милләттәшләребезнең барлык СССР җирлегендә, киңлекләрендә урнашкан яшәгән милләттәшләребезнең тел үзенчәлекләре эченә алган бу атлас. Бу инде дистә еллар буе безнең атаклы галимнәребез эшләп килгән хезмәтләр. Ягъни без хәзер шушы этапта үзебезнең проектларны җәмәгатьчелеккә җиткерү этабы, менә теге время собирать камни дип әйтәләр, урыслар. Менә без нәкъ нәтиҗә бирә торган чор бара безнең. Ул берничә ел барачак. Миңа калса, бу инде безнең институтны яңа бер дәрәҗәгә чыгара торган һәм яңгыраш ягыннан да, һәм бу эшләрне эшләгәндә белгечләр дә формалаша. Яңа килгән яшьләр шушы эшләрдә катнашып, өлкәннәр белән бергәләп эшләп, алар үзләре дә үсәләр. Менә тел буенча менә шушындый телнең әле бу бер юнәлеше генә. Шуннан безнең 3 томлык тел тарихына багышланган беренче тапкыр шулай ук 3 томлык академик басма эшләнеп килә. Ул инде соңгы мең еллыкны ала, аның төп чыганаклары булып урта гасыр Колгалиләрдән башлап чыганаклар, әдәби чыганаклар алына телне өйрәнү. Менә бу да беренче тапкыр ул гарәп язуындагы бөтен чыганаклар күз алдына китерәсез, ул инде гарәп телендә тулысынча белгечләр шушы мәсьәлә белән шөгыльләнергә тиеш. Сүзлекләр, лексикография ягына килсәк, ул инде безнең өчен шулай ук иң мөһим эшләрнең берсе. Безне аның өчен тәнкыйть тә итәләр, бәлкем ара-тирә дөрес тә тәнкыйть итәләрдер. Җитешеп бетмәгән дип, мондый сүзлек юк, тегендәй сүзлек юк, монсы ни өчен бу сүз юк, ни өчен монсы юк. Монда дөрес язылмаган безнең лексикография бүлеге хәзер соңгы елларда эшли 6 томлык академик аңлатмалы сүзлек белән өстендә. 6 томлык. Сез инде беләсез, файдаланасыз, кулланасыздыр да, 70 еллар, 80 еллар башында, 70 еллар ахыры 3 томлык аңлатмалы сүзлек дөнья күргән иде. Ул аны хәзер бер җирдә дә табып булмый. Ул инде иң кулланыла торган, файдаланыла торган хезмәтләрнең берсе дип исәплим. Анда 30 меңнән артыграк берәмлек эченә алган иде. Хәзер безнең 6 томлык итеп эшләнеп килә. Беренче томы узган ел дөнья күргән иде. Быел менә ел ахырына икенче томы дөнья күрергә һәм инде ел саен бер том, 20 елга без тамамларга тиешбез әлеге 6 томлыкны. Анда 80 меңгә якын сүз булачак. Ягъни без 3 тапкырга якын күбрәк эшлибез. Менә монысы бер. Шуннан инде безнең менә бу эшләрнең күбесе дәүләтнең турыдан-туры игътибары белән, дәүләтнең сәясәте, дәүләтнең тел мәсьәләләрендә эзлекле сәясәтенә бәйле әйберләр. Кемдер миңа әйтергә мөмкин, кем мөгаллим нәрсә сөйли, чөнки безнең телебез үсми, телебез былай, телебез телдә сөйләшүчеләр азая, башкасы мәктәптә проблема. Проблемаларыбыз җитәрлек. Әмма ләкин күпме эшләгән эшләребез бар. Менә өченче тапкыр дәүләт программасы кабул ителде, телләрне үстерү буенча. Беренчесе аның 94 елда кабул ителгән иде. Аннан соң 2004 елдан 2013 елга кадәр килде. Ә хәзер 14 елдан 20 елга кадәр соңгы 7 елга дәүләт программасы. Бу дәүләт программасы эченә алып карасаң, аның финанс мөмкинлекләрен карасаң, миллиардтан артык сумма салынган 7 елга. Бу мондый программа, аны хәзер мәгариф министры, премьер-министр урынбасары Илгиз Навапович Фаттахов кураторлыгында, аның җитәкчелегендә, аның эшләнелеше дә, үтәлеше, алып бару аның җитәкчелегендә бара. Мондый программаны Россиядә бер җирдә дә күргәннәре юк. Бер генә милләттә, бер генә республикада шушы кадәр финанс мөмкинлеге, шушы кадәр игътибар телне үстерү, телне камилләштерү, аның кулланылыш даирәсен киңәйтү юнәлешендәге эшнең бу дәрәҗәдә, мондый рамкаларда, мондый масштабта бер җирдә дә табып булмый. Аны хәтта чагыштырып булыр иде, элеккеге безнең Төрки республикалар союздагы, алар инде шактыйдан мөстәкыйль дәүләтләр, инде чирек гасыр. Әмма ләкин аларның ситуация башка. Мондый программа аларда да бу рәвешле эшләнмәгән. Менә Казахстанны алып карагыз, кайда милли телләр рус теле белән бергә проблемасы әле дәвам итеп килә, алар бар. Бөтен элеккеге союздаш республикалар чирек гасыр мөстәкыйль дәүләт булып яшәгән халыкларда, дәүләтләрдә тел мәсьәләсе хәл ителгән әйбер түгел. Без әйтәбез, ни өчен Россия эчендә яшәгән шушы Татарстанда татар телен мәсьәләсен хәл итеп бетереп булмый. Бу ни дәрәҗәдә катлаулы мәсьәлә икәне күренә, мөстәкыйль дәүләт тә мәсьәләне хәл итеп бетерә алмый. Чирек гасыр шөгыльләнәләр, беркем дә аларга комачау итми, үзләре нинди сәясәт корасылары килә, шуны коралар. Әмма тел проблемасы кала килә. Казахстанда бар, Кыргызстанда бар, Үзбәкстан инде Әзербайҗаннар латинга күчтеләр, аларда үз проблемалары бар. Украина, Белоруссияне алып карасак, анда да бар, Молдавияне, ягъни элеккеге союздаш республикаларны алып карыйбыз икән, тел проблемасы, тел мәсьәләсе, әлеге телнең функциональ мөмкинлекләрен кулланылышын үстерү, аны дәүләт дәрәҗәсенә җиткерү иң катлаулы проблемаларның берсе. Ул милләт мәсьәләсенә дә катыша, дәүләт-ара мөнәсәбәтләргә дә барып катыша. Шуңа күрә менә бу безнең эшләнә торган зур проектларыбыз, алар барсы да әлеге дәүләт программасыннан финансланалар өстәмә рәвештә һәм шушы программаның үтәлеше буенча баралар. Безнең өчен ул бик зур ярдәм һәм инде гомумән республикада шушы юнәлешләрдә эшләгән белгечләрне дә бергә берләштерү, яңа дәрәҗәгә үстерү өчен бик зур этәргеч булып тора. Фәнни җәмәгатьчелек өчен дә, гомумән фәнни оешмалар өчен дә зур бер этәргеч булып тора. Сүзлекләргә килгәндә без хәзер 20 елга кадәр үзебезнең хәзер инде теге дәүләт оешмаларында дорожный карта дип йөртәләр. Үзебезнең эш планыбызны билгеләп чыктык. Әле менә бер ике айлап элек мәгариф министрлыгындагы җәмәгать советында утырышта расладык. Без анда хәзер инде өр-яңа бер этапка керәбез сүзлекләр буенча. Әле әйтеп киткәнчә, аңлатмалы сүзлек, аңлатмалы сүзлек янында безнең юнәлешләр буенча шактый күп сүзлекләр салынган анда. Монда хәзер без әле соңгы елларда гына татарча, русча ике томлык сүзлек үзебез эшләгән идек. Диалектологик сүзлек, зур диалектологик сүзлек дөнья күргән иде. Әле 15 елда гына ике томлык этимологик сүзлек дөнья күргән иде. Болар дистә еллар эшләнелә торган хезмәтләр. Элеккеләренә таянып, аны зур-зур галимнәр, әнә әле Рифкат абый Әхмәтҗанов, 80 яшенә инде шактый күптәннән узган галимебез, гомер буе тел белемен өлкәсендә эшләгән кеше, ул электән үк дистә еллар шөгыльләнеп килгән үзенең шушы хезмәтен ике томлык итү дәрәҗәсенә ирешеп, менә институт аны спонсорлар ярдәме белән китереп чыгарды. Диалектологик сүзлекләр килеп чыкты. Хәзер инде электрон сүзлекләргә ныклап торып күчәбез. Планнарыбыз шактый зур. 20 елга кадәр без инде анда меңенче чыккан иң зур, иң бай сүзлекләрне электрон вариантка салу турында сүз бара. Ул теге рәсем рәвешендә генә түгел, ә эзләү, эзләп табу мөмкинлекләре дә салына. Беренчедән без әнә шушы иң кыйммәтле булган сүзлекләрне дә салабыз, параллель рәвештә яңа чыккан сүзлекләрне дә сала барабыз. Әйткән әле менә шушы быел, узган ел, шушы елларда гына чыгып килгән сүзлекләрне дә электронга сала башлаячакбыз. Алга таба инде безнең барлык зур проектларыбыз ике форматта, ике формада чыгачак, эшләнеп, эшләнәләр. Менә хәзер без Мәгариф министрлыгы безгә шундый ни куйды бурыч, телләр программасы буенча ярдәм дә була дип әйттеләр. Русча, татарча ике томлык яңа бүгенге көн таләпләренә җавап бирерлек сүзлек эшләү. Менә хәзер 16 елда башланды ул, 17 елда ул параллель барачак электрон варианты белән икесе дә. Шуңа күрә менә быел без ел ахырында берничә сүзлекне электрон форматка куярга тиешбез. Аның инде аерым катлаулыклары бар. Ул элемтә министрлыгы белән бергә эшләнә. Аның урнаштыру, кайда урнаштыру, ничек куллану. Безнең яктан без үзебез бурыч итеп алган мәсьәләләрне эшләп бетереп барабыз. Шуңа күрә менә бу юнәлешләр безнең өчен зур бер этапка чыгара торган әйберләр. Менә тел мәсьәләләре, әйткәнемчә, аннан соң инде безнең бар мирасханә. Мирасханә ул иң зур байлык анда безнең. Инде ул институт күпме яши, шул дәрәҗәдә, шул еллар дәвамында тупланыла материаллар. Анда безнең җиде меңнән артык кулъязма китаплар тупланган, ике меңнән артык, өч меңгә якын басма китаплар, биш йөздән артык шәҗәрә, башка ниләр, ике йөздән артык татар дөньясындагы билгеле шәхесләрнең шәхси фондлары бар, алты меңнән артык музыкаль запись бар һәм башка. Анда безнең ул кадәр байлык, менә хөкүмәтебез, Фәннәр академиясенең җитәкчелеге кайгыртуы белән без өр-яңа эшләнгән, ремонтланган бинада урнаштык. Ул инде Казан Кремле уртасында манеж бинасының бер өлешен алып торабыз. Кол Шәриф мәчете янында гына. Анда әлеге байлыкны, мирасны, язма мирасны, кул язмаларны, музыкаль мирасны саклый торган подвалда аерым бүлмәләр бар. Техник яктан да урнашып ителгән бөтенесе. Хәзер менә шул ук дәүләт программасы буенча зур-зур кыйммәтле техника да алабыз, сканерлар алабыз, төрле пылесослар, әлеге кулъязмалар белән эшли торган. Ягъни һәр юнәлеш яңа этапка чыгу юнәлешендә. Менә әле без каян тупланыла бу материаллар? Ул бит былай гына үзе генә килми. Димәк, электән үк эшләп килгән үзебезнең энтузиастлар, үзебезнең шушы мәсьәләләр белән яши торган галимнәребез, җәмәгатьчелек туплаган материаллар булар. Бер яклап кешеләр үзләренең өйләрендә, гаиләләрендә сакланып килгән материалларны әкренләп тапшыру да бара. Димәк, алып киләләр икән, тапшыралар икән, димәк, алар безгә ышаналар. Димәк, алар безнең саклау ягыннан да, фәнни яктан өйрәнү, җәмәгатьчелеккә җиткерү һәм инде кемнәр безгә тапшыралар, аларның исеме белән теркәлеп кала торган үзебезнең механизм салынган. Менә шушы әйбергә ышанычлары булмаса, кешеләр безгә аны тапшырмаслар иде. Икенчедән, экспедицияләр, ел саен экспедицияләргә чыгып, үзебез дә алып кайтабыз. Россиянең барлык төбәкләренә дә экспедицияләр оештырыла. Соңгы елларда, бигрәк тә менә бер 10 елны алып карыйбыз икән, комплексный экспедицияләр өйрәнәбез. Бер яклап республикадагы районнарны, икенче яклап Россиянең милләттәшләребез яшәгән барлык төбәкләренә дә чыгу. Һәм тагын бер тапкыр әйләнеп кайтам, дәүләтнең мөнәсәбәтенә телләр программасы буенча да экспедицияләргә чыгу салынган һәм инде идентичность дип атыйбыз инде, яңа бер программа бар республикада. Әлеге программа буенча без чит төбәкләргә чыгу мөмкинлеге бирә хөкүмәт безгә ел саен. Аерым акча бирә. Әлегә кадәр без инде үзебез табып, үзебез сөйләшеп, әйтик, шәхси контактлар, әйтик, анда без Бәрәңге районына барабызмы, Чувашка, Пермьга барабызмы, Ульяновскийга барабызмы, башка төбәкләргә барабызмы, үзебез хат язып, үзебез аралашып, белгән кешеләр аша финанс мөмкинлеге җитмәү сәбәпле, үзебез институттан күпме мөмкинлек табабыз, менә шулай эшли идек. Хәзер дәүләт түли юл өчен дә, күпмедер эшләгән өчен дә, яшәгән өчен дә, ашаган өчен дә. Ягъни без экспедиция юнәлешен эшләүне шулай ук яңа бер этапка чыгардык. Менә шушы рәвешле безнең сәнгатьчеләребез дә, башка юнәлеш нинди юнәлешләребез бар, бөтенесе дә зур, зур проектлар чорында яшибез бүгенге көндә. Сезгә шуны сорыйсы килгән иде, бу сүзлекләр, электрон сүзлекләр, алар кайчан әзер булачак һәм халыкка кайчан биреләчәк? Алар нәкъ менә 16 ел ахырында без берничә сүзлекне, хәтта бер 7-8 сүзлекне электрон вариантта интернетка куярга тиешбез, безнең яклап. Ул материаллар нигездә әзер. Монда инде безнең әлегә элегрәк чыккан сүзлекләр турында сүз бара. Башкаларын, яңаларын электрон вариантка эшләү. Но менә әле элемтә министрлыгы белән бераз гына менә бу урнаштыруның, әйтик инде, урысча әйтәләр инде, аның площадкасы һәм аерым механизмы, тәртипләре көйләнү ни бара. Хөкүмәттә 13 елда, ялгышмасам, бер карар чыккан иде. Анда без модератор рәвешендә, җаваплы рәвештә язылган идек. Шул карарга тәкъдимнәр, өстәмәләр, төзәтмәләр эшләп биргән идек. Менә шул карар конкретлаштырырга тиеш, төгәлрәк билгеләргә тиеш иде безнең эшне. Менә бу эшләр көйләнеп китә икән, шушы арада без инде реаль шушындый нигә элемтәгә чыгачакбыз. Кайсы сүзлекләрне әйтә алмыйсызмы? Беренче булып кайсылар? Беренче булып бара элек чыккан 3 томлык аңлатмалы сүзлек. Яңалары әле басылып кына килә, менә киләсе елдан инде яңа 6 томлыкның беренче томнары салыначак. Әлегә менә шушы 3 томлык, татарча, русча 2 томлык зур сүзлек. Менә шушы рәвешле диалектологик сүзлек, менә шушы сүзлекләр электроны салачак. Аның аны кызыгы нәрсә? Безнең дәүләт программасында күп функцияле лексикографик фонд дип атыйбыз без аны. Менә бу сүзлекләр шунда керә. Ул ничек эшләячәк? Бер сүзлекне алып та аерым сүзне табырга була. Әллә инде шунда кергән барлык сүзлекләрдән дә шушы сүзләрне чыгарачак. Ягъни аңлатмалы сүзлек дип алабыз икән без, берничә аңлатмалы сүзлектән дә китереп чыгарачак сүзне, кирәк икән, системада булган барлык сүзлекләрдән дә әлеге сүзләрне карап була. Кайсы сүзлектә ничек итеп бирә. Кушымчалар буенча да алып табырга. Ягъни аның электрон вариант ул теге рәсем рәвешендә генә, фото, фотография рәвешендә генә түгел, эштә эшләү мөмкинлеге дә салынган ул әйберләргә. Без ни өчен бу әйбергә игътибар итүем, әлеге дәүләт программасы безгә Татарстандагы Казан дәүләт университеты буламы ул, башка оешмалардамы, белгечләрне бергә җыеп, алар белән аларны берләштерү мөмкинлеге дә бирә. Менә бу финанс мөмкинлеге туу, без хәзер менә Казан дәүләт университетында эшләгән безнең инде бик билгеле лексикограф Камил Рәхимович Галиуллин белән бергәләп эшлибез. Башка менә безнең зур проектлар, алар менә шушы галимнәрне, шушы һәр юнәлештәге галимнәрне үзебезгә тарту мөмкинлеге ачты. Ул гомергә шулай булган, но һәр чорның үз кыенлыклары, шуңа күрә Менә хәзер бит инде без еш сөйләшәбез, телнең куллану даирәсе Кими дип тә әйтәбез инде, менә ниндидер сүзләрне табып булмый, чөнки заман үзгәрә, сүзләрнең үзгә яңа сүзләр барлыкка килми. Менә монда да күпмедер дәрәҗәдә институтны гаепләү дә ишетелә. Ни өчен галимнәр уйлап тапмый яңа сүзләр? Ишетелә андый әйбер. Без аны без үзебез дә борчылабыз. Аны теге журналистлар, тагын кемнәр сүз таба алмый икән, без үзебез дә таба алмаган очраклар бар. Без менә аерым хәзер мин сиңа мисал китерәм. Тел сәясәтенең аерым бер юнәлеше бар. Бу элмә такталар. Бөтен кешене дә борчый. Монда ни өчен дөрес түгел, тегендә ни өчен дөрес түгел, монысы хата белән язылган. Әлеге юнәлеш шулай ук турыдан-туры безгә килеп катнаша. Барлык оешмалар безгә киләләр, тәрҗемә сорыйлар. Әле ул рәсмиләшеп бетмәгән, әлеге юнәлеш менә Фәннәр академиясендә, Элемтә министрлыгы, Элемтә, монысы Элемтә министрлыгы, Юстиция министрлыгы белән бергә карар эшләнелде. Бу инде Әсгать Әхмәтович Сафаров җитәкчелегендәге совет Та мәсьәлә куелган и, әлеге элмә такталар, гомумән рәсми барлык язуларны да тәртипкә китерү буенча карар проекты тәкъдим иттек хөкүмәткә, юстиция министрлыгы белән бергә. Менә шул документ кабул ителә икән, анда республикадагы министрлыкларга да, район администрацияләренә, барсына да йөкләтеләчәк, менә бу мәсьәләгә аерым игътибар бирелергә тиеш. Ә инде эшләү аларга ярдәм итү, тәрҗемә мәсьәләләре безнең институтка йөкләнәчәк. Барлык республикалардагы оешмалар да электрон форматта, язма рәвештәме безнең белән килештерү мәҗбүри булырга тиеш булачак. Ә бүгенге көндә мәҗбүри рәвештә әлеге язмаларны мәҗбүри рәвештә безнең белән килештерү бер генә юнәлеш буенча бара. Сез беләсез, республикада электәнге калган әһәмиятле биналарны саклау программалары бар. Менә бу биналар, алар инде федераль дәрәҗәдә дә бар, республика дәрәҗәсендә дә шушы күләмдә бара. Боларның элмә такталары, анда махсус элмә такталар язылган, дәүләт тарафыннан саклана, башкасы, исемнәре. Менә бу юнәлеш тулысынча Мәдәният министрлыгы аша уза барлык такталарда һәм Мәдәният министры министрлыгы безнең институтның мөһереннән башка, безнең институтның тәрҗемәгә кул куюыннан башка әлеге такталарның язуын кабул итми. Инде ул берничә ел дәвамында бара. Менә болар бөтенесе дә менә механизм салынган. Менә бу механизм гомумән республика буенча салынырга тиеш. Һәм инде синең биргән сорауга әйләнеп кайтам. Менә бу элмә такталарны тәрҗемә иткән вакытта безнең әллә күпме катлаулы, кыен очраклар килеп чыга татар телендә ничек итеп бирергә боларны. Җиңел генә бармый. Тел белеме өлкәсендәге фән кандидатлары да, фән докторлары да бергәләп тә уйланып утырабыз. Каян тиешле сүзен табырга? Кайсы сүзлектә бар? Бөтен сүзлекләрен дә актарабыз. Әле менә соңгы бер-ике көндә уйланып утырабыз, сөйләшеп утырабыз, сүзлекләрдән дә эзлибез. Рус телендәге элмә такта килгән. Анда язылган инде әлеге бина фәлән, анда 19 гасырның первый треть 19 века дип язылган. Менә хәзер уйлап утырабыз, ничек итеп моны татар телендә бирергә. Ул инде катлаулы мәсьәлә ничек килеп чыга? Тел кулланылмаса, бер ел, ике ел, ун ел, 50 ел дәвамында кулланылмый икән, әлеге сүзләр төшеп кала. Ул бездә булмаган дип әйтеп булмый аны. Менә первый треть, второй треть такого-то века. Без алабыз чирек дип әйтәбез. Чирек инде ул йөзнең дүрттән бере. Бер, гасырның беренче яртысы, гасырның икенче яртысы. Ничек итеп өчкә бүлергә? Тел дә элек булгандыр дип уйлыйм мин аны. Бәлки инде алынма сүз кулланылган булырга мөмкин, гарәп теленнән алынган. Ниндидер үзебезнең төрки нигездә алынган сүз булырган булырга мөмкин. Әле менә бүген иртән дә миңа егетләр, белгечләр әйттеләр, кичә карадык, әлегә таба алмадык, вариантлар карыйбыз, ничек итеп бирергә. Өчтән бер өлеше. Ә текстта язганда, элмә тактада язганда анда озын итеп язып булмый, аңлатма биреп булмый. Анда булырга тиеш ул термин рәвешендә турыдан аңлаешлы тәрҗемә. Менә мондый очраклар алар һәрвакыт чыгып тора. Бигрәк тә менә син әйткән, дөнья алга бара. Техник прогресс алга бара. Гомумән, яңа күзаллаулар, яңа аңлаулар, гомумән, дөньяга караш үзгәрә, тиз үзгәрә. Аның һәрберсенең үзенең сүзе барлыкка килә. Алынма сүзме ул, чит телләрдән, инглиз теленнән башка сүзләрдән кергәнме, рустан кергәнме? Менә бу телне саклау өчен ничек сакларга аны? Безнең, без бит инде безнең кулланылыш тар бер даирәдә. Безнең тирәдә әйләнеп алган рус теленең яшәеше. Ничек итеп? Аннан соң китә инглиз теленең яшәеше, башка дөнья күләм таралган телләр. Ничек итеп сакларга? Ничек итеп файдаланырга? Менә бу русныкын гына алсаң җиңелрәк бит. Баш авырттырып торасы юк. Тоттың да шушыны файдаланасың. Инглиз телен файда. Менә аның төп проблемасы тел һәрвакыт үсәргә тиеш. Һәрвакыт эзлекле рәвештә алга барырга тиеш. Һәрвакыт эзләнүдә булырга тиеш. Фәнни-техник прогресс үзгәргән саен үзгәрергә тиеш. Менә бу электрон сүзлекләр дә файдага китерәчәк. Басма сүзлекләр алар бастырдың да иртәгә искерә башлый. Шуңа күрә без аларны электрон форматта параллель рәвештә эшлибез дә һәм аларга тиз рәвештә үзгәреш кертергә була. Елына бер-ике тапкыр үзгәреш кертеп барырга була, яңартырга була. Ягъни без дә шушы юнәлештә барабыз. Ә сүзләрне, әлбәттә, алар кулланылышы, шуңа күрә әйтәбез, менә кулланылыш даирәсе тарая икән, димәк, анда сөйләм кулланылган сүзләр тарая. Менә әйтәбез без, мисал өчен китерәм, әйтәләр, телне өйрәнеп була башлангыч класста да. Ну, башлангыч класста укыдың, шуннан соң инде рус теленә күчәргә була. Менә фәлән республикаларда да, фәлән җирдә дә шулай, әллә бездә дә шулай итәргә түгел микән? Ну, өйрәнәләр бит инде, сөйләшә беләләр. Ә сөйләшә алуның дәрәҗәсе турында сүз бармый. Менә яшьләр арасында сөйләшсәң, яшьләр берничә дистә тел белән, сүз белән аралашалар. Ул татар телендә дә шулай, рус телендә дә шулай. Шул җитәме соң? Әйтик, анда ниндидер жаргоннары бар, башкасы бар. Сүзне әйтеп тә бетермиләр, бер өлешен әйтәләр дә, шуның белән бер-берсен аңлыйлар. Алай да яшәргә була. Ул бит телне көннән-көн тарайта дигән сүз. Телнең функциональ мөмкинлекләре тарая. Аның белән генә яшәп булмый. Телне тулы канлы итеп яшәтү өчен ул барлык өлкәләрдә дә эшләргә тиеш. 4 класстан соң 5 класста физика, химия, башка фәннәр китә. Димәк, без башлангыч класс белән тәмамлыйбыз да, теге фән, дөньяны аңлау, дөньяга караш тудыра торган фәннәрне татар телендә бирмәү безнең тиз арада телнең мөмкинлекләрен кисеп ташлый дигән сүз, туктата. Шуңа күрә телнең яшәү мөмкинлекләре ул барлык өлкәләрдә дә булырга тиеш. Югары классларда. Югары классларда да ул булырга тиеш. Шуңа күрә менә без сүзлекләр эшлибез икән, аның физика юнәлеше буенча, химия, барлык юнәлешләр буенча да, биология, медицина, анда табигатьне саклау, башкасы. Ә ничек? Табигатьне саклау буенча без хәзер агачлар, үсемлекләр, башкалар буенча менә бу олы классларда дагы фәннәрне эшләмибез икән, өйрәнмибез икән, татар телендә дәреслекләребез юк икән, сүзлекләребез юк икән, без хәзер болында үскән чәчәкләрне дә исемнәрен, атамаларын югалтачакбыз. Иртәгә берсе көнгә аны рус телендә генә, инглиз телендә генә атап йөртәчәкләр. Димәк, ул берничә дистә ел эчендә телнең даирәсе, кулланылыш даирәсе тарая дигән сүз. Ул бит инде менә безнең илдә күпме халык яши, әле төпләнеп яшәүче халыкларда да, республикалары булган халыкларда аларның телләре ничек итеп тарая. Анда гәҗит чыгару проблемасы, журналистикада татар телендә аерым тапшырулар алып бару проблемасы. Әле күптән түгел бер диссертация тикшерәбез, спорт терминнары, спорт лексикасына бәйле. Хәзер инде сорау бирәм әлеге аспирантка да. Ә синең спорт уеннарын алып барганда телевидениедан, газеталардан, журналдан каядыр анда кая укыйсың, журналистлар ничек кулланалар, ничек алып баралар? Спорт уеннарын ничек комментировать итәләр, ничек алып баралар? Анда менә килеп чыга. Сезнең үзегезнең игътибар иткәнегез бармы? Кем спорт уеннарын, менә без спорт республикасы дибез, спорт шәһәре дибез. Ә ничек алып барырга? Ягъни аның лексикасы, терминологиясе һәрвакыт шомарып барырга тиеш. Теге Мөхәммәт ага Мәһдиев сөйлидер, русча авылда бер русча әйбәт белә, белә торган кеше бар бездә дип әйтә ди. Теге күчмә кино килә дә тегендә. Теге абзыйны утыртып куялар ди. Русча барган киноны тәрҗемә итәргә. Теге инде солдатта булып кайтканмы, белә дип уйлыйлар. Бу әйтә, әнә тегесе ни килеп керде дә, әнә тегесен сугып екты, тегесе барып төште, ауды дип әйтә ди. Шулай дип тәрҗемә итеп бара теге. Теге хәрәкәтне сөйли, сүзләрен сүзләрен тәрҗемә итмичә. Шуңа күрә болар барсы да телнең мөмкинлегеннән һәрвакыт аны аны әйтәбез бит. Әз генә туктап тордың, менә Халык та аны күрә, игътибар итә. 90 нчы елларда зур күтәрелеш башланды. Россиядә дә, бөтен республикаларда телләр законы барлыкка килде, программалар эшли. Мин элек хөкүмәттә эшләгән кеше буларак, әлеге комитетка министрлар да килә иде, хисап тотып, калтырана-калтырана. Ни өчен? Чөнки татар телен белми, татар телендә чыгыш ясарга кирәк. Күчмә утырышлар республика буенча бара иде. Әлеге комиссиянең эш группалары шәһәр буенча чыгып китә иде. Вокзалларга бара, бөтенесен дә тикшерә, карый. Менә бу күтәрелеш бара, бара, бара. Әле шундый бер очрак комитет утырышы әзерләдек. Элемтә министры хисап тотарга тиеш. Элемтә министрлыгында анда элемтә ниләрендә анда теге үзләренең бөтен оешмаларында, башка җирләрдә татар теле ничек куелган, шушының буенча хисап тотарга. Килде дә Фәрит Харилович ул вакытта премьер-министр, ул утырышны алып бара. Иптәш чыкты да инде. Ну, извините, ди, мин ди, плохо у меня с татарским, миңа ди бик ди, ни ди, авыр ди, мин ди, русча гына сөйләсәм. Фәрит Хәлилович әйтә, ә нигә ди, безгә җиңелмени ди. Ул вакытта ул да яңа гына әле теге шомартып килә торган телне. Монда килеп син ди, русча сөйләмәкче буласыңмы? Каушап, нитеп, хәзер ике телне дә куша-куша хисап тотып чыкты инде. Министрлар үзләре шушы нигә килә икән, димәк, инде ул министрлыкта эшли ул эшләрне. Игътибар киңәю. Шуннан соң дөньялар шактый гына үзгәрде. Россиядәге яңа законнар, норматив документларга үзгәрешләр керде, латин мәсьәләсе килеп чыкты, мәктәпләрдәге ниләргә әкренләп керү булды. Мәсьәләгә караш гомумән үзгәрде. Әз генә игътибар кими икән, ул көнмә-көн эшләп тора торган әйбер, бер туктаусыз. Аны әйтәбез бит, үзеннән үзе генә бер нәрсә эшләнелми. Машина да аска таба гына тәгәри, үзеннән үзе. Үзеннән үзе өскә таба бармый бит. Шуңа күрә көнмә-көн эшләп торсаң, димәк, яшибез икән, гомер буена бер туктаусыз милләтебезне яшәтәбез дибез икән, димәк, аның чиге юк, аның вакыты билгеләнмәгән. Яшибез икән, димәк, без һәрдаим бер туктаусыз, һәрвакыт дәүләт тарафыннан билгеләнгән ярдәм белән, билгеләнгән юлы белән көнмә-көн эшли торган әйбер. Бу инде көндәлек эш. Сез теге телне укытырга кирәк дип саныйсыз. Ниме югары классларда, югары уку йортларында шунсыз телнең үсеше булмый? Телнең үсеше берничек тә була алмый. Ул телне саклау дибез. Тел, телне бит аны саклап, саклау ул бер даирә, бер нидә генә тормый, үзгәрешсез. Телне үсү бар, үсү бар булырга тиеш. Менә без сөйләшкән яңалыклар керә икән, димәк, тел үсә, тел шомарага тиеш. Тәрҗемә ул нигә тотынасың икән, теге төгәл фәннәр, башкалар буенча, аны ул кулланылышта булмаса, ясалма рәвештә аны тәрҗемә итеп утырып каядыр китапханәгә бирүдән фәтүә юк. Ул яшәргә тиеш. Ә яшәсен өчен барлык өлкәләрдә дә тел яшәргә тиеш. Барлык өлкәләрдә дә кулланылышы булырга тиеш. Өлкән классларда, ул бит өлкән классларда аның ниләре бар. Менә дөньяда бит без генә түгел. Бик күп илләрдә тел мәсьәләләре куелган. Анда ничек эшләнелә? Шул ук Каталония бар. Анда каталон теле ни дәрәҗәдә куелган? Анда укыту ничек куелган? Төгәл фәннәрне укыту ни дәрәҗәдә куелган? Күпмедер класска кадәр үз телендә булып, яңадан ул катнаш китәме, дәреслекләр ни формада эшләнгән, башкасы. Менә бу әйберләрне бит ныклап торып өйрәнеп чыгарга кирәк. Квебекны алабыз икән, Канададагы. Анда проблема ничек куелган? Анда инглиз теле, француз теле. Менә бу мәсьәләләрнең бит инде әйтәбез инде без аны теге русча сосуществование дип ике телнең яшәү мөмкинлекләрен янәшә өйрәнергә кирәк. Ирландиядә мәсьәлә ничек куелган? Ә нишләргә соң? Башка, башка юлы юк бит. Бары тик эзләнергә кирәк, бары тик эзләнергә. Мәктәпне алабыз икән, ничек итеп укытырга? Бәлкем 100 процентка башыннан ахырына кадәр татарча да булыр мәҗбүри түгелдер. Әмма ләкин аның булырга тиеш эзлекле рәвештә, аңлы рәвештә бара торган юлы. Дәреслекләр нинди булырга тиеш? Турыдан-туры татарча гынамы? Әллә инде тәрҗемәләре, сүзлекләре булырга тиеш. Монда бит инде әйтәбез без ЕГЭ аша каядыр анда имтихан бирергә баргач ул аны белмәячәк. Аның өчен нәрсә эшләргә тиеш? Татарча укыту төп киртә булып торамы? Әллә инде укытуның методикасы телне ике, ике телне дә бергә биреп буламы? Булмыймы? Ә нигә булмый? Ә кем әйтә аны булмас? Димәк, безнең дәреслекләр дә, методика да бөтенесе дә булырга тиеш. Һәрвакыт үсештә. Шунсыз без өлкән классларга, менә, менә бу даирәдә, үзебез яшәгән даирәдә без аны, ул безгә генә карый торган әйбер түгел. Тел, телне әйтәбез икән, анда төрле галимнәр төрлечә китерәләр, 6000 тирәсе тел бар икән дибез. Аның бит 90 ничә проценты безнең хәлдә яши торган телләр. Аның бик азы гына дөнья күләм таралган. Калганнары аның шушы без, безнең проблемалар белән яши бик күп телләр. Димәк, эзләнү юллары һәрвакыт эзләргә кирәк, һәрвакыт э, яңа э, методикасын да табырга кирәк, э, укытучыларны әзерләү башкасы. Эзлекле рәвештә бер туктаусыз. Менә журналистлар арасында бу матбугатта зур бәхәсләр дә тудырды инде менә бу сүз, мәсәлән, Тәкъдир итү була, дөресме? Тәкъдим итү. Тәкъдим итү. Презентацияне. Сезнең фикерегез нишләсе килгән иде? Дөресе ничек? Дөресен тәкъдим итү аның ике, икесенең э, мәгънәләре барыбер якын килә инде. Тәкъдим итәбез икән, аның килгән кешеләргә, җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү дип аңлыйм. Тәкъдир итү э, шулай ук инде э, кем кемгәдер җиткерү мәгънәсе. Менә аны мин хәзер менә син сорау бирдең дә, соравы булгач бит әле аны уйланып каласың. Дөрес җавап. Хәзер, хәзер мин хәзер чыннан да карыйм әле ничегрәк итә икән мәгънәсе буенча. Менә соң тагын бер сорау бирәсе килгән, менә шундый хәзер бар иҗтимагый ничек дип әйтим инде вәкилләр, алар интернетта сайт ачып, мәсәлән, шулай итеп теге җәмәгатьчелекне яңа сүзләр формалаштырырга, диалектлардагы сүзләрне кертергә чакыралар. Сез ничек карыйсыз, менә мондый иҗтимагый формада булырга тиешме бу, әллә телгә яңа сүзләрне барыбер галимнәр кертергә тиешме? Матбугатмы түгел, ә менә галимнәр. Ничек уйлыйсыз, менә шундый кешеләр бар хәзер, шундый. Мин аны бер караганда мин аны нормаль хәл дип кабул итәм. Чөнки кеше үзенең монда бит инде бөтен кеше дә галим дә булып бетә алмый, бөтен кеше дә каядыр рәсми рәвештә каядыр эшләп тә бетерә алмый. Аның үзенең фикере бар, аның язучыларыбыз да бар, шагыйрьләребез дә бар. Ул эшлисе килгәнгә, язасы килгәнгә яза инде ул. Мин аны шулай итеп күз алдына китерәм. Менә иҗат кешеләрен шулай итеп үземчә бүләм. Бер өлеше аның язмыйча, иҗат итмичә булдыра алмый. Ул шуңа күрә яза. Чөнки ул инде Ходай Тәгалә тарафыннан бирелгән, ул аны тотып тора алмый. Ул аны үзендә саклай алмый, ул аны икенчеләре язасы килгәнгә яза. Мин дә языйм әле. Менә мин дә. Ул тыелып та тора ала торгандыр, язмыйча. Ә болары тыелып тора алмый. Шуңа күрә әдәбиятта да, фәнни популяр фәндә дә мондый кешеләр бар. Без яңа яңа сүз мәсьәләсе бит инде, әлбәттә, андый әйбер бар. Менә сүзлекләр төзибез төрле юнәлештәге, төрле фәндәге, анда ул информатикага карыймы ул, башка төрле ниләргә карыймы. Әлбәттә, сүзлекләр сайлап алынырга тиеш инде шомарган, халыкта күпмедер таралган сүзләр урын алырга тиеш. Алар арасында яшәп китә алмаганнары да була. Күпмедер вакыттан ул төшеп тә калырга мөмкин, шомарып бетмәскә мөмкин. Галимнәр дә кайчакта тәкъдим итәләр үзләре дә булмаган, теге сүзлекләрдә булмаган сүзләрне. Аларның барсы да яшәп китми. Ул бит тормыштагы кебек. Агачларны утыртасың, барсын да бер төрле утыртасың, бөтенесенә дә бер төрле мөмкинлек кебек. Кайберләре яшәп китә, яфрак яра, чәчәк ата, икенчеләре яшәп китә алмый, нәрсәседер килешми. Сүздә дә шул ук, ул бит инде тере, тере организм. Ул ниндидер сәбәп аркасында, яисә аның әйтелеше авыррак килеп чыга, телгә ятмый, уңышлы түгел. Икенче яклап инде яңа вариантлары килеп чыгарга мөмкин. Әлеге шөгыльләнә торган кешеләрне дә мин инде аны кирәк, кирәк ул. Галимнәрне дә уйландырып җибәрә торгандыр, үз фикерләрен әйтәләр, җәмәгатьчелекне шушы мәсьәләгә игътибарларын, игътибарны җәлеп итәр өчен дә кирәк. Әмма ләкин бүгеннән ниндидер мәсьәлә, кемнеңдер уй-фикерләре бар икән, ара-тирә безгә дә киләләр дә ул, теге сүзлекләр белән дә киләләр, эксперт рәвешендә дә, консультация бирү өчен дә без аларны карыйбыз. Ул шулай дәвам итәр инде. Мин аны теге зыянлы әйбер дип әйтмим, әмма ләкин бүген ул сүзлекләрне бастырып чыгарырга да, электрон вариантларын да тарату мөмкинлеге бар. Менә бу очракта инде ул күпмедер күләмдә зыян салырга мөмкин. Әмма ләкин дәүләтнең үзенең сәясәте булырга тиеш. Фәнни оешмалар алар дәүләт оешмалары, димәк, дәүләтнең эзлекле сәясәте булырга тиеш, планлы рәвештә эшләү һәм инде әлеге шөгыльләнүчеләрдән алдарак җавап табу юллары белән яшәргә, эшләргә тиешләр, активлашырга тиешләр. Ә аларның инде уй-фикерләре бар икән, безнең сүзлекләрне тикшергәндә, каядыр анда презентацияләр, ниләр вакытларында, шул тәкъдим итүләр вакытларында катнашып үз фикерләрен әйтә алалар. Без һәрвакыт ишекләребез ачык, киңәш табыш итәргә була. Кабул ителә торган вариантлар табылса, ансын да хәзер әйткәнемчә инде электрон вариантта без бөтен сүзлекләребезне дә электрон вариантта да эшлибез икән. Димәк, безнең мөмкинлекләребез тагын да киңәя, без ниндидер уңышлы вариантлар килеп чыга икән, без аны һәрвакыт файдаланырга әзербез. Аның тагын ни ягы бар бит? Белгечләрнең җитешеп бетмәве, кадрлар мәсьәләсе. Менә хәзер иң төп проблема нәрсә дип дигән сорау туа икән. Төп проблема бүген кадрларда. Акчада түгел. Кичә дә алай түгел, өченче көндә алай түгел. Һәрвакыт кадрлар аша киләбез. Нигә? Кадр. Шактый катлаулы мәсьәлә инде ул. Кадрлар булса, бүгенге көндә безнең республикада эшләп булмый торган эш бар микән, мин әйтә алмыйм. Чөнки без менә нәрсә уйлап табабыз, нинди проблемаларыбыз бар, нинди проектларыбызга аңыбыз белән өлгерәбез. Әлегә кадәр барлык проектларыбызга да хөкүмәт тарафыннан, яисә ул грант рәвешендә буламы, программалар рәвешендә буламы, конференцияләргә акча бирү, барсына да без мөмкинлек, хөкүмәт мөмкинлек бирә. Менә әле соңгы, менә быел, быел гына без күпме чара уздырабыз, зур чараларыбызны. Тукайның 130 еллыгын уздырдык. Акча хөкүмәт тарафыннан барлык үзебез теләгән әйберләргә дә акча бирелде. Тәнкыйть сүзләре яңгыраган шул ук Тукай энциклопедиясенә дә бер сүзсез акча бирелде. Менә шушы көннәрдә инде ул кулыбызга алырбыз дибез, чөнки анда теге торг кебек әйбер, теге формальный ниләр бар, ансыз эшләп булмый. Менә шушы юлны узып хәл итәбез. Фатих Әмирханның конференциясен уздырдык, ансына да грант аша акча алдык. Әле менә 22 көнне татар театрының 110 еллыгына багышланган зур конференция уздырабыз, чит илдән дә белгечләр килә. Ансына да министрлык аша. Ягъни безнең бүгенге көндә белгечләребез, кадрларыбыз бар икән. Инде күп мисал китердем менә бу дәүләт программасы аша, идентичность буенча дәүләт программасы аша. Бүгенге көндә безнең республикада эшлим дигән кешегә идеялары, яңа уй-фикерләре, алга кара караш, дөнья күләмендә, Россия күләмендә, дөнья күләмендә алга барырга, ниндидер фән дөньясында. Менә мин инде теге барлык юнәлешләр өчен дә җавап бирә алмыйм. Мин менә гуманитарий юнәлешендә алып карый алам. Бернинди дә эшләп булмый торган эшләр бар дип күрмим мин. Бәлкем минем белән килешмәсләр дә, анда дәүләткә карата да, финанс мөмкинлекләренә карата да әйтергә мөмкиннәр. Мин андый проблеманы әйтә алмыйм. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә диалектлардагы сүзләрне, аны менә телне, халыкны бүлгәләү өчен түгел, ә менә киресенчә баетыр өчен кулланып булыр иде микән? Ул һәрвакыт кулланылып килә. Ул туктамый. Ул һәрвакыт шулай булган. Шуңа юк, махсус рәвештә, ул махсус рәвештә менә алдыңда куйдың түгел, но алдыңда куйдың булырга мөмкин ничек? Менә хәзер аңлатмалы сүзлек бар, русча, татарча сүзлекләр эшлибез. Әлбәттә, күпмедер даирәдә, күпмедер җирлектә кулланган, әйтик, башка вариантта юк икән, башка киң кулланылышта, әдәби телдә юк икән, ул вариантларны да әкренләп-әкренләп файдалану бара. Ул язучыларның әсәрләре аша да, ул процессның тукталганы юк аның. Аны кемдер әйтә, әйтергә мөмкин, менә ни өчен алынмый. Ул алына, җитәрлек алынамы? Эзлекле рәвештә куелганмы бу мәсьәлә? Ансы инде галимнәрнең дә акылына да, мөмкинлекләренә карый. Ул гына да түгел, бүгенге көндә нәрсәне эшләп җиткермибез? Төрки дөнья мөстәкыйль дәүләт рәвешендә яшәүгә бәйле рәвештә бик нык алга китте терминология, телнең функциональ мөмкинлекләре даирасы киңәйде. Чөнки турыдан-туры дөнья күләменә чыгасың икән, башка чара юк. Син бары тик үзеңнең телеңне мөмкин булганча киңәйтергә тиешсең, ике, әйтик, дәүләт теле буларак. Халыкара мөнәсәбәтләрдә дә, шул ук фәнни-техник прогресска да анда без алырдай, без файдаланырдай сүзләр шактый күп. Без менә бу юнәлештә без тиешле дәрәҗәдә эшләп җиткермибез. Аны аларныкы дип кабул итәргә кирәк түгел моны, алардан алабыз дип түгел. Ә үзебездә дә булган сүзләр алар барсы да. Әйтик, анда 30-40 ел элек безнең әби-бабаларыбыз, ата-бабаларыбыз, кемнәребез, элеккеге буыннар файдаланганнар. Бер сүзнең берничә варианты бар кулланырга. Аның берсе, икесе яшәп киткән бүгенге даирәдә. Тегеләренең активлыгы югалган. Бары тик шул турыда гына. Төрки дөньяда алар башка халыкларда бер вариантлары яшәп калган, бездә икенче вариантлары. Аның инде сәбәпләре күп. Аларның мөмкинлекләр башка, ягъни яшәү рәвеше шулайрак алынган, сүзнең мәгънәләре икенче төрле ысул ниләре калган. Безгә шуларны активрак кайтарырга. Менә төрекләр белән аралаша башласак та, казаклар белән аралаша башласак та, без аларны аңлап җиткермибез түгел. Без Үзебездә булган байлыкны өстәмә рәвештә эшкә җигәргә кирәк. Без дә беләбез аны. Алар без бер сүзне файдаланабыз, лексик берәмлекне, алар икенчесен файдаланалар. Ә без дә белгән, менә шушы байлыкны да кайтарырга кирәк. Актив рәвештә кайтарырга кирәк. Менә бу диалектларны өйрәнү теге халыкны аеруга китермиме? Андый фикерләр дә бар. Андый фикерләр дә бар. Әмма ләкин аның бит нәрсә? Без аларны диалектларны өйрәнәбез икән, беренчедән төп фикер анда барлык диалектларда да да татар теленең төп нигезе, әдәби телнең шушы нигезгә салынган. Барсында да. Аерым үзгәрешләр авыл белән авыл арасында да бар. Алар бит бер-берсен аңламыйча да утырмыйлар, ниндидер ни чыгармыйлар. Әйтик, анда 10, 20, 30, 40 километр читтәрәк урнашкан ике авыл арасындагы бит үзгәрешләр барыбер бар. Ул, ул булырга тиеш тә, булачак та, чөнки яшәү рәвеше икенче, табигате икенче, дөньяга карашы электән үк килгән. Ә нигә ул булмаска тиеш? Киресенчә, ул менә син әйткән менә бу юнәлеш, без мөмкин булганча әдәби телне баетырга байлыгыбыз бар. Без алардан алырга тиеш, файдаланырга тиеш. Без аларның һәрберсенең үз җирендә, үз җирлегендә, Россиянең төрле төбәкләрендә җирле халык булып яшәгән милләттәшләребезнең дөньяга карашы, бер-берсе белән аралашу, аларның ризыклары, яшәү мөмкинлекләренең шул җирлектә туган әйберләр. Ә нигә ул бер-берсенә каршы килергә тиеш? Әйтик, Себердә яшәгән, Идел буенда яшәгән, Урал аръягында яшәгән менә шушы халыкларның ә ни өчен нәрсәләрнедер, әйтик, ниндидер предметларны, ниндидер яшәү барышындагы ниндидер аңлату сүзләрен, табигатьне, агачларны, гомумән күк йөзендәге булган бөтен әйберләрне дә ә нигә алар бер төрле генә күрергә тиешләр? Аның бит нигезе бер, татарныкы. Ә, димәк, алар үзенчәрәк күрә, чөнки һәр кешегә мөмкинлек бирелгән үзенчә күрергә. Ә төп нигезе ул татар, аның татар теле, аның бизәкләре төрлечә. Без менә экспедицияләргә йөрибез, эшлибез һәм инде менә уннан артык китап чыгардык. Хәзер экспедицияләр материал, экспедиция материаллары нигезендә һәрбер төбәкнең анда безнең бер-ике табаклык ни дә бар, кушымта да бар, төсле фотосурәтләр белән өй кырыйлары, аларның бизәкләре, кыяфәтләре, анда киемнәр, башкалар. Һәм инде телне дә музыка ягында барысын шушы төбәкнең бар ниләрен дә халык яшәү рәвешен аңлата торган ниләр шушы алар бит бөтенесе дә бер, әмма бизәкләре башка. Аларның үзенчәлекләре булырга тиеш. Ә ничек инде үзенчәлекләре булмаска? Алар шуның алар шуның белән яши, ана шуның белән горурлана да, үзләренең башкалар алдында да ул бит теге кем алдарак, кем арткарак калган нидә түгел, ә үзенчәлек дигән әйбер ул миңа калса ул яшәргә тиеш ул. Без аның теге таркатуга, аңлашылмаучылыкка илтә торган әйбер бернинди дә хезмәтләребездә юк. Ул бары тик бер, бер татар теле, бер милләт, менә шушы рәвешле бара торган әйбер. Бер генә сорау бар иде сезгә, менә сездә бит Фатих Әмирханның Хәят әсәренең икенче өлеше чыкты. Менә әле күптән түгел генә менә безнең Мифтах әл-Коръән чыкты Каюм Насыйриның. Ни сәбәпле менә бу әсәрләр безнең югалган ал әсәрләр күпме, ни, ни рәвеш, ни сәбәпле менә бу безнең өйрәнелмәгән һәм ничек ул югала ала гомумән? Ул инде сәбәпләре аның бик күп. Әле ул бик күпләре аның, әйтик, безнең бар бит инде архивлар. Бар музейдагы саклана торган архивлар, безнең институттагы мирасханәдәге байлыклар бар. Аларны туплый торабыз, туплый торабыз, әмма аларны эшкәртү, аларны барлап чыгуга беренчедән, ну, бер сәбәбе буларак мөмкинлек, көч юк. Алар өйрәнелмичә дә ятырга мөмкиннәр, дистә еллар буе аның гарәп язуын белгән, дисә инде гарәп телен белгән, әлеге эшнең нечкәлекләрен белгән кешеләрнең җитәрлек булуы кирәк. Бу кадрлар мәсьәләсе бар. Икенчедән, кешеләрнең шәхси архивында дип әйтикме, өйләрендә ата-бабадан калган мирас була. Алар төрле вакытта, төрле рәвештә килеп керәләр архивларга. Аны теге архивта или китапханәдә, музейда яткан дип әйтеп булмый, аның кайсы вакытта килеп кергән. Аерым алганда, менә чыннан да ноябрь ахырында без Фатих Әмирханның 130 еллыгын билгеләп үттек. Аны инде күңелдә бераз гына теге ни дә бар. Ризасызлык та бар, кайбер матбугатта органнарында аны әйтеп тә чыктылар. Менә ел башында туган Фатих Әмирханның юбилеен ел ахырында, ел ахырына таба билгеләп уздылар дигән безгә гаеп рәвешендә. Мин инде әйтәсем килгән килә инде аларга, дусларым, милләттәшләр. Бер институт бөтен мәсьәләне иңнәп бетерә алмый. Без бик рәхәтләнеп, бөтен булган үзебезнең олы шәхесләребезгә игътибарны тиешле дәрәҗәдә бирерик. Ә ничек итеп биреп бетерергә? Милләтебез зур, байлыгыбыз зур, институтыбызның һәр бүлегендә алтышар-җидешәр кеше эшләп утыра. Без инде аны планлаштырдык, нәкъ менә Тукаебызның 130 еллыгын уздырырга кирәк иде октябрь аенда. Аңа без бик зур әзерлек белән килдек. 6 томлыкның соңгы томнарын эшләп бетереп басмага чыгардык. 900 биттән торган татар Тукай энциклопедиясен, беренче шәхси энциклопедия татар дөньясында 900 битлек торган энциклопедияне эшләп бетердек, басмага әзерләдек. Тукай буенча тагын күпме китаплар, хезмәтләр әзерләдек һәм конференцияне халыкара рәвештә үткәреп чыктык, хөкүмәт ярдәме белән, гомумән республика җитәкчелегенең аңлавы. Менә сез күз алдына китерегез, соңгы 125 еллыгы, 130 еллыгы Тукайның ничек күтәрелә. Ул бит Татарстанда, Казанда гына түгел, бөтен дөнья күләмендә Тукайны бар. Тукай милләтне әйдәп бара, Тукай аша тану бара. Төрки дөньяда танылган һәм төрки дөнья кабул итә торган, төрки дөнья үзенеке дә һәм инде аларны да иярткән шәхесләр бит алар, урысча әйтсәк, признанный, алар тарафыннан да, алар күп түгел бит. Ә Тукай шуларның берсе һәм игътибар булырга тиеш югары дәрәҗәдә. Тукайныкын эшләдек, без әйтәбез хәзер Тукай конференциясе алдыннан без аны хәзер тиешле дәрәҗәдә өлгермибез. Аның бит әле материалларны өйрәнергә, эшләргә кирәк. Шуннан без шуңа инде без акчасы булырмы, булмасмы, анысын карап тормыйча елның икенче яртысына билгеләдек. Без, чөнки без күңелебездә барыбер яшәп килде, Фатих Әмирханга игътибар тиешле дәрәҗәдә түгел, безнең тарафтан да тиешле дәрәҗәдә түгел. Менә шушы әйбер күңелне тырнап килде, шуңа күрә без аны соңрак булса да эшләргә булдык. Хәзер менә күңелебездә ниндидер бер рәхәтлек бар, без аны эшли алдык. Алай гына да түгел. Фатих Әмирханга багышланган безнең мирасханәдә чыга торган Рухи мирас дип аталган җыентыкны эшләдек. Анда Фатих Әмирханның совет чорында 80 елларда дөнья күргән 4 томлыгына төрле сәбәпләр аркасында урын алмаган аның язма материалларын бирдек. Алар я беренче тапкыр дөнья күрәләр, я кириллицада беренче тапкыр дөнья күрәләр. Җәмәгатьчелеккә шушыны җиткерү мөмкинлеге. Аның электрон варианты да куела, китабы да. Менә бу әйберләрне эшләп чыгарга кирәк. Аның өчен әле гарәп язуындагы матбугатны да актарырга, нечкәлекләрен карарга. Анда Кәрим Сәгыйди дигән Фатих Әмирханның дусты, танылган журналист, җәмәгать эшлеклесенең 50 бит тирәсе көндәлекләре урын алган. Фатих Әмирханның соңгы 2-3 атна гомерен көндәлек рәвешендә язып барган. Менә бу материаллар әле шулай ук күптән түгел генә аның оныгы, туганнары аша безгә килеп керде. Менә шушы рәвешле бер яклап безнең мирасханә байый, икенче яклап Фатих Әмирханның конференциясен әзерләү. Икенче яклап менә син телгә алып киткән, әле шунысы кызык, без Тукайга Тукай фотография дип атадык инде без, Тукай фотосурәтләрдә, фоторәсемнәрдә эшләгән идек. Хәзер икенче китап рәвешендә бу серия буенча булып барачак безнең Фатих Әмирхан фотосурәтләрдә 40-тан артык фотографиясе бар. Шул кадәр теге әзерлекле, укымышлы, интеллигент, шәһәр бердәнбер диярлек шәһәр баласы 20 гасыр башында менә шушы шаулатып торган даирәдә шәһәр кешесе. Нинди тәрбия алган һәм менә фотографияләре бик кызыклы, бик шундый үзенчәлекле. Шунсы да бик күңелле булды. Бер-ике көннән кулына алып танышканнан соң Минтимер Шәрипович шалтыратты. Менә шушы Фатих Әмирханга багышланган шушы хезмәтләр белән танышып чыкканнан соң бик рәхмәтләрен әйтте. Фатих Әмирхан өчен рәхмәт сезгә, диде. Ягъни Фатих Әмирхан ул инде ул барлык аңлаган кешеләргә дә шул дәрәҗәдәге ни. Хаят мәсьәләсе шулай ук барыбызны да бик шатландырды. Хаятны инде без беләбез, аның бер шушындый тәмамланган әсәр рәвешендә бит инде күз алдына китерәбез. Башкасын ишеткәнебез, күргәнебез юк иде. Аның дәвамы да бар икән дип ниндидер галимнәр арасында сүзләр йөргәне булды. Монда инде без рәхмәтлебез республиканың Милли музей җитәкчелегенә, андагы эшләгән хезмәткәрләргә. Алар бу мәсьәләнең барлыгын ачтылар. Ишетеп белсәк тә, анда сакланып калган, сакланган 20 кулъязма дәфтәр. Хәятның беренче өлеше һәм икенче өлешенең дә бер кисәге булып чыкты бу. Һәм инде әлеге музей хезмәткәрләре белән безнең текстология юнәлешендә, архивта, мирасханәдә эшләүче галимнәребез бөтенесе бергә ябешеп, кыска вакыт эчендә әлеге дәфтәрләрне кириллицага әйләндереп, тиешле дәрәҗәгә китерделәр. Әлеге материал 2000 еллар тирәсендә Фатих Әмирхан ныкы түгел, хәзер ялгышачакмын, әйтә алмыйм, кем, кем тарафыннан музейга тапшырылган материаллар арасында булганнар болар. Әлегә кадәр аларны инде әйткәнемчә белгечләр кирәк аны өйрәнеп, аткарып чыгарга. Монда инде Хаят повестының дәвамы беренче тапкыр дөнья күрде безнең бастырып чыгарган китапта. Ә ансы да әле аның ахырына җитеп бетмәгән, җөмлә дә тәмамланмаган килеш калган. Җөмләсе дә тәмамланмаган. Кызыгы нәрсәдә? Фатих Әмирхан мәрхүм булганнан соң, аның өендә булган материалларыннан бөтен булган мирасының описын эшлиләр. Менә шул описта описы билгеле, описы бар. Әлеге Хәятның дәвамнары бар һәм ничә дәфтәр икәнлекләр бөтен әйберләр язылган булган. Менә аның белән икесен бергә чагыштырып карасаң, әлеге музейда табылган һәм кириллицага әйләндереп бастырылып чыгарылган Хәятның ахыры түгел икәне күренә. Тагын да дәвамы каядыр булырга мөмкин. Менә шушы рәвешле беренчедән инде ул материаллар төрле рәвештә керә, икенчедән кадрлар да җитмәү сәбәпле булган материаллар тиешле дәрәҗәдә үз вакытында өйрәнелеп бетә алмыйлар. Өченчедән инде игътибар дәүләтнең планлы рәвештә, эзлекле рәвештә алып барылган сәясәте булырга тиеш үзебезнең мираска. Шул вакытта аларны әле электрон форматка күчерергә кирәк. Барсын да тузмасыннар, таушалмасыннар өчен бүгенге көндә таләп ителгән рәвештә эшләп әзерләп куярга кирәк. Бездә андый эшләр бара. Әмма ләкин вакыт кирәк, ярдәм кирәк һәм инде кадрлар тарафыннан мөмкинлек кирәк менә бу. Безнең мирасханәбездә электрон форматка оцифровка дип атыйбыз. Шушы әйберләр эзлекле рәвештә алып барыла хәзер. Но күпмедер көтәргә кирәк. Икенчедән әле алар бит тузалар. Менә әле быел гына Тукайның шактый материалларын, кулъязмаларын реставрация эше алып бардык. Бер өлешенә инде аның, аның үз, үз кулы белән язган шигырьләре, башка шушындый ниләр таушалып кулга тотарлык хәлдә дә түгел. Менә Зилә Рәхимяновна Валеевага рәхмәтлебез. Алар белән бергә менә выставка, күргәзмә ачылган иде нидә, Кремль территориясендә. Менә шушы эшне башкарган вакытта Зилә Рәхимяновна мөмкинлек тапты. Тукайның 6 кулъязмасы реставрацияләнде. Һәм әлеге күргәзмәдә ул урын алды. Алар инде аны тәртипкә китереп, бөтен инструкцияләре белән безгә аерым алып килеп тапшырдылар. Бу инде, димәк, Тукайның әлеге кулъязмалары киләчәк буыннар өчен дә яши дигән сүз. Һәм алай гына да түгел, дәүләт программасы буенча тагын бер мөмкинлек чыкты телләрен үстерү дәүләт программасы буенча тагын 7 берәмлек кулъязмасы Тукайга турыдан-туры караган шушы материалларны реставрациягә бирәбез шушы көннәрдә. Ягъни безнең эзлекле эшләребез бара. Менә Фатих Әмирханга караган материаллар да әкренләп тупланыла. Әкренләп менә бу конференция инде Фатих Әмирханга игътибарны, Фатих Әмир, гомумән үзебезнең мирасыбызга игътибарны тагын бер тапкыр арттырыр, тагын бер тапкыр юнәлешен ачыклар һәм алга таба Фатих Әмирханның әле күптомлыгын, академик басмасын яңартасыбыз бар. Гомумән, аның шәхесен тиешле дәрәҗәдә яңгыратырга бер этәргеч булыр дип уйлыйбыз. Менә Хаятның инде шушы рәвешле барлыкка килүе, җәмәгатьчелеккә әкренләп табылуы, бу инде, димәк, эшләргә кирәк, димәк, җәмәгатьчелек тә кулларында булган материалларны әрәм итмәскә һәм ул инде гомумән җәмәгатьчелеккә җиткерүнең бер юлы галимнәр белән бергә эшләп, аңлашып, аларны яшәтү мөмкинлеге туа. Менә шушындый очраклар ешрак булсын иде дип уйлап яшибез инде үзебезчә. Рәхмәт. Без бүген